2 ел вакыт кичкәннән соң Фиргавен бер төш күрде. Иртән аның бөтен җаны рухы тынычсыз иде. Ул, чапкыннар җибәреп, Мисырның барлык акыл ияләрен, тәгъбирчеләрне чакыртып алды һәм аларга үзенең күргән төшләрен сөйләп бирде. Ләкин аңа төшләренең мәгънәсен юрардай кеше табылмады. Шул чак баш шәрәпче сүз сорап Фиргавенгә әйтте. Мин бүген үткәндәге гөнаһымны хәтергә алырга мәҗбүрмен, диде. Без кылларына ачуы чыгып, Фиргавен мине һәм баш икмәкчене җан сакчылар башлыгы йортындагы зинданга яптырган иде. Бер үк төнне без икебез дә, мин дә, ул да, һәр кайсыбыз үзенә аерым мәгънәдәге төш күрдек. Зинданда безнең белән бергә җан сакчылар башлыгының кыл хезмәтчесе, бер гыйбри егет утыра иде. Без күргән төшләребезне аңа сөйләдек, һәм ул һәр кайсыбызның төшен үзенчә юрап бирде. Аның юраганнары барысы да дөрескә чыкты. Мин әүвәлге хезмәтемә кайтарылдым, ә теге икмәкче дарға асылды. Фиргавен Йосыфны тизлек белән зинданнан чыгарып, аны үз янына китертте. Сакал чәчен алдырып киемен алыштыргач, Йосыф Фиргавен хазурына килде. Фиргавен аңа былай диде: Мин бер төш күрдем, әмма аны юрап аңлатырдай кеше юк. Ә синең турыда төшләрне ишетүгә үк юрый белә диләр. Фиргавен үзе күргән төшне Йосыфка сөйләп бирде. Төшемдә мин Нил елгасы ярында басып торам имеш. Менә, елга суыннан көр симез бәдәнле 7 сыер чыкты да яр буе камышлыгында утлап йөри башлады. Ул да булмады, алар артыннан судан янә 7 сыер чыкты. Булары гәүдәгә бик тә арык ябык сыерлар иде. Андый алама сыерларны Мисыр җирендә минем бөтенләй күргәнем дә юк иде. Аннан тагын бер төш күрдем. Имеш бер сабактан тук симез ырлыклы 7 башак үсеп чыкты. Ләкин менә шуның артыннан ук арык, аш ырлыклы, көнчыгыш җилләреннән тәмам курылып беткән янә 7 башак үсеп чыкты да, тук симез ырлыклы 7 башакны кабып йытты. Мин бу төшне тәгъбирчеләргә сөйләсәм дә, мәгънәсен аңлатучы булмады. Шулай, бөтен Мисыр җирендә 7 ел бийек муллык чоры булачак. Аннан соң 7 еллык кытлык чоры башланачак. Һәм Мисыр иле тәмам бүлгенлеккә төшеп, элекке муллык еллары онытылачак. Төшнең Фиргавенгә 2 тапкыр кабатлануы исә Аллаһының әмере хак булуны күрсәтә. Тиздән ул аны гамәлгә ашырачак. Йосыфка исә Фиргавен: Аллаһы сиңа буларның һәммәсен ачып биргән икән, димәк синдәй зирәк акыллы адәм бүтән юктыр, диде. Менә мин сине бөтен Мисыр җирләре өстеннән идарәче итеп куям, дип сүзен бетерде Фиргавен. Шулай дип Фиргавен үзенең бармагыннан мөһер йөзеген салып, аны Йосыфның бармагына кигезде. Аңа нәфис җитеннән тегелгән киемнәр бирде. Муенына алтын чылбыр муенса тақты. 7 ел муллык чорында туфракка чәчелгән һәр ырлык бертегеннән куш учлап уңыш алынды. Тупланган ашлык диңгез комыдай шул кадәр күп иде ки, ахырда Йосыф аның исәбен үк югалтты. Ниһаять, Мисыр җирләрендә 7 ел дәвам иткән муллык чоры тәмам булды. Йосыф юраганча, алмашка 7 еллык кытлык чоры килде. Бөтен мәмләкәтләрдә ачлык хөкем сөрде. Ә Мисырның барлык төбәкләрендә әле азык-төлек бар иде. Ләкин тора-бара Мисыр төбәкләрендә дә ачлык башланды. Һәм халык икмәк даулап Фиргавенгә фөрьяд итте. Фиргавен барлык мисырлыларга: Йосыф янына барыгыз, ул нәрсә әйтсә шулай эшләгез, дип киңәш кылды. Менә бөтен илләрдән кешеләр Йосыфтан икмәк сатып алырга Мисырга агыла башлады. Чөнки ачлык афәте бөтен җир йөзен каплап алган иде.
Мисырга икмәк сатып алырга килүчеләр арасында әнә шулай Исраилнең угыллары да бар иде. Чөнки кынган җирендә дә ачлык хөкем сөрә иде. Йосыф үзенең агаларын бер күрүдә үк таныды. Әмма таныганлыгын сиздермәде. Һәм алар белән бик кырыс сөйләште. Сорады: "Сез кайдан килдегез?" диде. Тегеләр: "Без канган җиреннән икмәк сатып алырга килдек", диделәр. Йосыф үзе агаларын таныса да, тегеләр аны танымадылар. Йосыф агалары турында төшендә күргәннәрне хәтеренә төшереп, аларга: "Сез шымчылар, сез монда мәмләкәтнең шәрә урыннарын карарга килгәнсез", диде. "Юк, әфәндебез", диделәр кардәшләре. "Без синең колларың монда икмәк сатып алырга дип килдек. Без бер ата балалары, намуслы кешеләр. Без колларыңның бер кайчан шымчылык иткәннәре юк." "Әйтәм бит, сез монда шымчы булып килгәнсез", дип кабатлады Йосыф. "Шуңа күрә сез сынау үтәргә тиеш. Фиргавеннең гомере белән ант итәм. Кеше энегез монда китерелгәнгә кадәр сез моннан бер кая да китә алмаячаксыз. Әгәр намуслы кешеләр икәнсез, арагыздан кемдә булса берегез тотык булып монда калсын. Ә башкаларыгыз ачлыктан иза чиккән гаиләләрегез өчен моннан икмәк алып китәр. Ә инде сүзегезнең хаклыгын исбатларга һәм үлемнән котылып калырга теләсәгез, кеше энегезне минем хазурыма китерегез." Кардәшләр күнделәр. Йосыф белән тылмаш аша аралашканга, кардәшләр хәзер Йосыфның тыңлап аңлап торганын белмәделәр. Төн кунарга туктаган җирдә кардәшләрнең берсе ишәгенә азык бирү өчен капчыгын шиште. Һәм капчык авызында ук үзенең икмәк сатып алганда түләгән көмеш акчаларын күреп, кардәшләренә: "Менә минем көмешем үземә кире кайтты. Капчыгымның авызында ята", диде. Курку аптыраудан һәммәсенең йөрәге кысылып килде. Тетрәнә-тетрәнә алар бер-беренә: "Аллаһының безгә күрсәткән бу хикмәтләре нәрсәне аңлата икән?" диештеләр. Канган җиренә, Якуб янына кайткач, алар үз башларыннан үткән барлык бу хәлләрне аталарына сөйләп бирделәр. "Ул мәмләкәтнең хуҗасы булган кеше безнең белән бик кырыс сөйләште", диделәр. "Ул безне бу илдә шымчылык итәргә килгән кешеләр дип кабул итте." Исраил, ата кеше, угылларына әйтте: "Хәлләр шундый икән, сез булай эшләгез. Юл капчыкларыгызга салып, ул кешегә күчтәнәшкә үз җиребез җимешләреннән бераз бәлзәм, бераз бал, хуш исле сумала майлар, ладан, пестә һәм бәдәм чикләвеге кебек бүләкләр алып барыгыз." "Ярар, энегезне дә үзегез белән алып, ул адәмнең хазурына тагын бер барып күренегез. Кадир Алла ул адәмнең күңелендә рәхим шәфкать уятсын да, анда тоткарланган кардәшегезне дә, Беньяминне дә ул адәм сезнең белән бергә кире кайтарып җибәрсен иде. Инде миңа балаларымнан мәхрүм калырга язган икән, нишләмәк, язмышым шулдыр." Якубның угыллары әлеге бүләкләрне төяп һәм кулларына икеләтә күбрәк көмеш акча алып, Беньямин белән бергә Мисырга таба юл чыктылар. Һәм Мисырга барып җиткәч, Йосыф хазурына килделәр. Йосыф кайткач, алар аның янына керделәр. Һәм башларын җиргә кадәр иеп, алып килгән бүләкләрне Йосыфка тапшырдылар. Кардәшләреннән хәл-әхвәл белешкәннән соң Йосыф: "Сез сөйләгән карт әтиегез исән-иминме? Сәламәт яшиме әле?" дип сорады. "Атабыз синең кылың, сау-сәламәт, исән-имин яши", дип җавап бирделәр Йосыфның кардәшләре. Һәм сәҗдәгә китеп, башларын җиргә ордылар. Күзләрен йөртеп һәм үзенең бер туган энесенә, әнисенең төпчек угылы Беньямингә тукталып, Йосыф: "Сез миңа сөйләгән кеше энегез шушымы инде?" дип сорады. Аннары өстәп: "И угылым, Аллаһы сиңа карата михербанлы булсын", диде. "Миңа якынрак килегез", диде Йосыф. Кардәшләре якынлашкач: "Сезнең тарафтан Мисырга сатылган Йосыф мин", дип стәде. "Ләкин мине монда сатып җибәрүегез өчен хәсрәт чигеп,
үкенеп газапланмагыз. Чөнки сез инсаннарның гомерләрен саклап калу өчен Аллаһы мине монда сездән алданрак күндерде. Җир йөзендә инде менә 2 ел кытлык хөкем сөрә. Алда тагы 5 елы бар. Ул 5 ел эчендә чәчү дә, уру да булмаячак. Аллаһы сезнең нәсел тукымнарыгызны җир йөзендә калдырыр өчен һәм җаннарыгызны бөек афәттән йылып алыр өчен алдан ук күндерде мине монда. Демәк, мине монда җибәрүче сез түгел, Аллаһыдыр. Аллаһы мине монда Фиргавенгә киңәшче ата, аның бөтен ил йорты белән идарә итүче хуҗа, бөтен Мисыр мәмләкәте җирләренә хөкемдар итеп кылды. Тизрәк атам янына кайтыгыз да аңа: "Угылың Йосыф булай" диде. Аллаһы мине бөтен Мисыр мәмләкәте җирләренә хөкемдар кылды. Вакытны сузмыйча яныма килеп җит. Йортың гаиләң белмәсен өчен мин барысын эшләрмен. Сине монда карап ризыкландырып торырмын. Чөнки әле тагын 5 ел кытлык дәвам итәчәк, диегез. Угыллары аңа Йосыфның бөтен әйткән сүзләрен кабатлап аңлатырга тырыштылар. Бары шуннан соң һәм үзен Мисырга алып китәр өчен Йосыф җибәргән арбаларны күргәч кенә аталары Якубка җан керде. Соңрак Йосыф үзе, аның барча ир туганнары һәм әлеге буынның барлык кешеләре дә үлеп бетә.